Үсеп җиткәч шет җирләрдә ерта безне язмышлар дип җырлый безнең халык. Чыннан да кешеләрне язмыш җилләре туган йортларыннан, әти-әниләреннән, туган җирләреннән аерып, әллә кайларга илтеп ташлый. Ләкин җан тартмаса да кан тарта бит. Һәм күпләрне туган җир үзенең кочагына кире тартып кайтара. Бүген безнең кунагыбыз да әнә шундыйлардан. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Эфирда язмыш тапшыруы һәм безнең кунагыбыз бик тә үзенчәлекле шәхес. Ул Кытайда туып үскән, тарихи ватаның аның Татарстан һәм бүгенге көндә ул Казанда яшәп хезмәт итә. Мөгаллим Нәгыйулла Хәсән бездә кунакта. Исәнмесез, Нәгыйулла әфәнде. Исәнмесез, Әмирә. Сезне үзебездә күрүебезгә бик шатбыз. Менә шундый сорау туды күңелемдә. Сезнең өчен туган җир кайда? Кытайдамы? Менә туган як, менә күңелне җылытып торган, менә бу минеке дип торган. Яисә Казандамы? Татарстандамы? Бер тарих сөйләп үтәс килә. Ая. Минем бабай Фәйз Рахманов. Ул менә авыр хәлдә ятты, үлү алдында. Бөтен туганнарны җыйды да. Мин менә исән чакта туган җиремә кайта алмадым Казанга. Мин үлгәч менә мине алып барып Татарстанга алып барып күмәрсез дип шундый Васыят әйтеп калдырды. Әйтеп калдырган. 2005 елда әти белән кайттык беренче тапкыр Казанга. Анда бабай 97 елда вафат булган. Мөмкинлек булмады алып кайтырга. Туфрагында, кабер туфрагын алып кайттык та Саудка. Казанга килеп җиткәч, себеп җибәрдек менә. Шулай гына булды. Татарстан безнең өчен беләсезме, менә без Кытайда торганда менә бер кассеталар алып кайтадыр иде, Кремль түрендәме, Кул Шәриф фотоларын, карасуклар менә безнең менә гомерлек менә талпынып ашкына торган җир булып саналадыр. Шундый дәрәҗәдә безнең менә күңелдә менә Татарстан дигәч, бигрәк тә минем әтием Татарстан дигәч, менә татарлар өчен җан атар кеше. Әти гомер буе менә без ничек булса да без кайтарга тиеш, туган җирләребезгә кайтарга тиеш дигән гомер буе менә шундый ой белән яшәде дә 2005 елда мөмкинлек булды бөтен дөнья татар конгрессы ашын ярдәме аша без Казанга килеп җиттек укырга. Шундый шатландык. Без кемнәр инде ул без дисез? Менә без беренче төркем, менә бөтен дөнья татар конгрессларының программалары буенча безне алып кайттылар 37 бала. Бөтен Кытайдан татарлар балаларын менә беренче төркем 2005 елда җибәрделәр Казанга укырга. Шунда без килеп җиткән идек. Менә шулай да димәк сезнең өчен туган җир дигәндә ул татар җире, шулаймы? Менә без Казанга килеп җиттек, сулаш башкача булды менә. Хава башкача ничек без гомеремездә килмәгән булсак да, беренче тапкыр Казанга килеп җиттек, Татарстанга килеп җиткәч, шундый якын булды, урамга чыгабыз. Татарча сөйләшә башлагач, без шакката башладык. Чөнки менә Кытайда без менә кемдер, әгәр әти, әни сүзен генә ишетсәк, артыннан чыгып барып танышадыр менә. Татарлар бер-берен бик әйбәт беләләр, анда бик күп халык яшәмәй анда татарлар менә 4000 тирәсе генә. Алар бер-берен бик яхшы беләләр анда, туганнар шикелле яшәләр. Менә без беренче тапкыр Татарстанга кайткач, татарча сүзләр тыңлагач, шаккатып менә күзләргә яшьләр тула башлайдыр. Безгә бик якын булды менә без яңадан кайткач. Сезнең әти-әниләрегез хәзер исән саумы, алар Кытайда яшиме? Аллага шөкер, алар исән саулар, алар Кытайда яшиләр. 2016 елда без монда әти-әнигә авылдан йортлар алган идек, кайтканны. Аннары менә Кытай бит алар күбрәк коммунизмлар. Әти бер елдан артыграк монда яшәгәннәр, чакырттылар әти белән әнине кире кайтарга тиеш, бик узак чит илдә яшисез дип. Аннары шуңа күрә хәзер кайтып киттеләр дә, шунда яшиләр. Күченеп кайтырга теләкләре бармы соң Татарстанга? Бик теләкләре бар, бик теләкләре бар. Менә нәрсә комачау итә, ничек кайта алмыйлар? Беләсезме, менә без Кытайны бәлки сез бик белмәйсездер, анда коммунизм анда бигрәк катты тоталар үзләренең халыкларын. Менә әгәр чыгасы булса, рөхсәт язарга кирәк, анда рөхсәт аларга кирәк. Чөнки менә бигрәк тә минем әти анда теге партия мәктәп дигән бер мәктәп бар, менә коммунистлар ишкәнегез бар микән, юк микән? Шунда укытучы булып эшләр, 40 елдан артык Кытай теле укытучы булып. Шуңа күрә шуннан пенсияга чыккач, ул партия кешесе була, пенсияга чыкса да, ул теге һәр вакыт хөкүмәтнең теге
сөзін тыңлап деп әйтейік мекен, алардың рұқсатсыз шыға алмайлар. Алай екен. Сіз енді шыға аласыз болып шығайындыз? Міне біз ұшыл мына оқу сәбәбіде оқыдық та, оқу бітіргеш та мұнда үйленіп кіна қалдық. Үйленіп қалғаш, енді мына біздің ғайлә мұнда бұла. Мұндан бошқа бір қоя кетіп та болмайынды, қазір ғайлә, 2 малай өстіреміз. Шоңа көре мына біз енді рахатланып қалабыз енді. Ғайләгіз тұрында әлі сөйлешіріз, мен шылайда міне сіздің бала шағыз тұрында сұресім келе башта. Міне сіздің бала шағыз ғайләде татар тілі, сіз бек шыстасов татарша сөйлешесіз. Нешік соқлап қалалдығыз сіз татар тілін? 4000 гена татар, ол Қытай, ол бек зор ел, міне коммунизм бигіректі, партия, идеялар, идеология екінші түрлі. Лекен шылай болуға қорамастан, сіздің ғайләде міне тәрбиян ендейді. Білесің, міне Қытайда оқытушыларны бик хөрмәт итәләр, балалар бик куркалар. Менә әти гомер буе оқытучы буларак безгә дә бик катты таләп куйдылар. Әти әйтәдер, менә Қытай телен урамда сөйләшегез, дусларыгыз белән сөйләшегез, мин бер дә кумаша алмыйм. Ләкин сез өйгә кайткач, бу татар гаиләсе, без телне саклап каларга тиеш. Шуңа күрә без әгәр өйдә никәшләр белән Қытай тел бер генә сүз китте икән, Әләгәдір бізге үйді қамшы тұрадыр. Қамшы білін ғатты? Сұғадыр, міне татар сөйләші түгіл міне Қытайша жырлар таңлатмайдыр үйді. Орамда шығыз, орамда таңлағыз, достарыңыз білен аралашыз, Қытай тіліне рахатлан, үйді татар шағына боларға тейіш деп. Шылай еттіріп нәрсеттір. Үйге қайтқаш, жұмға күні кеш білен әтетті баян тұтадыр. Баян тұта башлағыш біз қошып бітәдір. Шоқырадыр, жырлатадыр, мәжбүрі жыр үйретәдір бізге. Туған тіллер, қазан түрінде мә көп жырларын үйретәдір, мәжбүрі келішті. Субханалла, қаралы. Бұл қамшы бек әйбет идея бұл. Өсігіз міне қазір ғайлада 2 малай өстіреміз, малайларыңызға татар тілін үйретесіз. Шөнки бүгінгі күнде балалар орыс тілі білен, олар нешектір туалар шул тілі білен, шул білен ашылалар білен күрешесің, үйретесің, бек ауырлық білен берілі. Менә мен хаманда менә әтигә шок кытым, әтидән сорыйм, ничек сез өйрәтәсез дип, менә без татар сәҗигенә биреп карап балалар бакчасына, әйме, татар укытучысын менә тырыштык, татар тел укытучысына бирергә. Аллаһка шөкер, менә безнең 2 малайда бер укытучы өйрәттеләр. Менә әз-мәз менә татарча сөйләшә башладылар, Аллаһка шөкер. Без тырышабыз хаты белән татарча сөйләшәргә, кайрак урысча сөйләшә икән. Әйтәм, син татар малаймы, урыс малаймы? Син татар малай икән, син татарча. Кайбер вакытта мен Кытай телен урысча аңламыйм дип сөйләшә башлыйм балаларга. Мәҗбүри рәвештә алар кайбер вакытта менә татарча сөйләшә башлый. Камчы белән белмим. Белмим ничә икән ул камчы, белмим. Булмады шикелле. Бик кызык. Менә гырыф-гадәтләргә килгәндә гаиләгездә алар сакланамы? Кытайда сакланайдымы сез? Менә гырыф-гадәтләренә килсәк, мин әйбәт итеп әйтә алам, менә Татарстанга караганда каттырак сакланган гырыф-гадәтләр. Шулаймы? Менә гаитләр уздырадыр, менә бөтен менә безнең яктаймы? Гаит булай икән, бөтен мөселманнар капкалар ачык тора. Менә ишек ачык икән гаит көне. Демәк, бұл татар ғайләсе, бұл мұсылман ғайләсе деп ғайтләп керәләр. Бүтін халыкларын каршыламыз. Без анда Кытайлар яшиләр, үзбәкләр, казаклар, бүтін халыклар яшиләр. Ишек ачык тора. Ишек ачык икән, без кирип, ашап, рәхәтләнеп, ял итеп чыгаячакбыз. Менә шундый гырыф-гадәтләр. Карасын ана. Менә татар безнең үзебезнең милли бәйрәмгә килсәк, 96 елдан бирле Ел сайын сабан туйына уздырамыз. Менә беренче ел менә 100дән артык кына кеше киләдер. Аннар елдан елга күбәйеп, елдан елга көчле булып уза башлады. Хәзер менә хөкүмәт дәрәҗәсендә дә тег вәкилләр җибәрәләр, сабан туйга акчалар бүлеп бирәләр. Наурыз бәйрәмләре дә бар. Наурыз бәйрәмләре менә бөтен татарлар җыеладыр. Берәр зуррак ресторандан да менә шул теге шигырьләр сөйләп, концертлар куеп, спектакльләр куеп, менә бөтен татарларны җыеп, ел сайын берничә тапкыр менә татарлар җыелышы буладыр. Милли ризыкларга килгәндә, милли ризыклар, чөнки Кытай кухнясы ул бик аерыла бит татар халык ашларыннан. Менә безнең беләсезме, без яшәгән менә өлкә ул күбрәк менә мусламаннар күбрәк яшәйләр. Алар махсус менә хәзер менә Кулжа шәһәрендә хәзер дә бар менә татар ризыклары дигән кибетләр бар анда. Татар ризыклары менә гүбәдия, өч пишмак, сметан дип әйтеп. Аны каймак бәлеше диләр, сметанник була инде. Сметанник менә шундай берләр.
Хәзер менә сатып алып була, менә безнең Әни игез өйдә менә шулай пешерә. Пешерә, менә кунаклар килгәч, шундый менә ризыклар белән телевидениеләрдә килеп пешереп китәләр. Чөнки без иң аз санлы милләт дип саналалар. Телевидение бик күп киләләр кешеләр. Көл килгән сайын шулай белән пешереп, аларны сыйлайлар. Димәк, сез кечкенәдән үк татар җырларын тыңлап, татар халык ашларын ашап, милли гореф-гадәтләребезне күреп, шул атмосферада тәрбияләнеп үскәнсез. Субханаллах, шулай дип әйтергә була. Татар теле дигәндә, аның бит әле хәрефләре, грамматикасы, әдәбияты бар. Һәм менә Кытайның бит инде аның иероглифлар, алар бит инде гомумән икенче төрле культура, икенче төрле халык, икенче төрле милләт. Язарга татарча ничек өйрәндегез? Укырга? Менә без күбрәк менә сөйләшү рәвешендә менә өйрәттеләр. Чөнки менә безнең язулар менә әтидән соң бетте дип әйтәлек. Чөнки менә татарча өйрәтүче кеше булмады менә безгә. Безгә без саклап калдык татар телен менә гарәф белән язарга, сул яктан уңга таба яза диләр. Гарәф хәрефләре белән язасыз. Язабыз. Мин чөнки менә бөтенләй Кытай мәктәптә укып, балалар бакчасында Кытай булгач, андай хәрефләр өйрәнергә мөмкинлек булмады. Хәзер беләсезме менә хәзер? Хәзер менә әзмәз менә бер 6нчы класстан башлап менә әти мәҗбүри рәвештә безгә өйрәтә башлады. Менә әзмәз генә укый башладык менә. Димәк, бүген чөнки Россиядә яшәгәч, Татарстанда яшәгәч, бездә бит инде ул язу сызу, кириллицада аны белергә кирәк, башкача яшәү мөмкин түгел. Менә анысы менә Казанга кайткач кына 2005 ел менә шул хәрефләр, менә урысча хәрефләрне өйрәнә башладык. Аңа кадәр белмәйдек менә мондай хәрефләрне. Бик кызык, бик кызык. Менә бәлки чакта тәрбияләгәндә балачага караша бит инде, өйрәнәсе килмәй. Татарча җырында тыңлыйсы килмәгәндер инде. Ул бит милләт дигән әйбер, милли асылыңа аны аңлар өчен бар күпмедер бер дәрәҗәдә үсәргә кирәк, үз аң формалашырга тиеш. Кайчан килде сезгә менә шушы әйбер, мин татар дигән әйбер менә горурлану, шушы әйберне диҗәйтим инде саклау, ярату, мәхәббәт халкыңа, милләтеңә. Беләсезме, менә милли төрендә горурлану мен Кытайда бар иде. Но бәлки, ләкин менә телне, мәдәниятне саклап калу, ул менә без Казанга кайткач кына барлыкка килде ул әйберләр. Чөнки менә без өметләнәдек, яңадан Казанга кайтканда бөтен дөнья татарча сөйләшә дип, теге ышкынган кеше шикелле бөтен кешене күрәш, исәнмесез, хәлләрегез ничек диядерик, урысча җавап бирәдерик, акырып та сезләрне тыңлаганнарыбыз булган яннар бик шаккат та инде менә без кайткач татарча сөйләшәләр. Но бәлки, ләкин бик күп иттереп алар урысча сөйләшәдер. Менә шул вакытта аңладым менә телне саклап каларга икәнен. Проблема икәнен аңладыгыз әйме? Аңлый башладык кына. Элек менә без Кытайда торганда бөтен сакыт татар телендә сөйләшәләр. Чөнки безгә җибәргән теге кассеталар карыйсың, бөтен җирдә теге татар хәрефләрен күрсәтәдер. Без уйлаганда татар теленнән башка телләр юк дип уйлыйдык без. Кайттык, бик урысча тыңлага башлагач, юк, алай түгел икән дип менә уйлана башладык. Ниндидер бер күңел төшенкелегенә булып алгандыр бит. Андай хәлләрдә булды менә. Шуннан соң менә уйладык, менә татар телен саклап калу менә бездән башларга кирәк икән дип. Шуңа күрә без менә телевидениеләргә барсак та, арырларын сөйләбез, менә без татарча беләбез, ник сез белмисез дип сөйләшәдерик. Менә яңадан Татарстанга кайтканда шулай дип сөйләшкәнем вакытларда булган иде. Сез гаиләдә ничә бала? Без 3. Малай, кыз? 3 малай. 3 малай? Мин олысы, миннән соң 2 энекәшем бар. Шулай ук татар телен белеп, шулай ук Аллага шөкер, менә бөтенсе менә татарча гына җырлыйбыз, татарча гына сөйләшәбез. Алар Татарстандамы, Кытайдамы алар? Кичкенә энекәшем монда. Менә сез сорап бирдем әле. Хәзер гафу итегез. Ай. Булды микән, юк микән?
Инекеш, уртаң инекеш 2000 жылы вафат болды. Шоның қадар Қазанға қайтыс келгені, паспортларын ясатқаны, праваларын ясатқаны, Қазан қайтқаш міне ой білім біргелешіп ішлейбіз деп. Жарлайдыры, міне өзінің концертін ұйыштырған малайы ол врач болып ішлейдірі, табип болып. Қытай табиплар бойынша. Қытай медицинасы бойынша. Өзінің концертін ұйыштырып, міне яртылай татарша, яртылай қытайша жырлар білен ұздырған малайы. Нәрсе болды соң? Міне жол коронавирус арқасында. Коронавирус арқасында шылай? Бәлкі шылай болғандар, міне шоңа көрі бек қайтасы келі әтиенелер янына. Ол Қазанда вафат болды ма? Жоқ, міне Қытайда. Міне Хаманда қайта болмайыға. Вот шыны қалар. Аңладым мен сізні. Ұрыны жұмақтабысын енді. Малақтағалі бергеннен ұзып болмай. Не қадар сұрасан, не қадар тілесең де, міне нәрсе насип болған, шул бола енді. Бек қызғаны шәлбәті. Сіз 3 малай ғайлыда шылай тәрбиеләніп үстігіз енді. Үшігізді Қазанда келерге тиіш етігіз. Міне кішкенесі қайтты. Ортаңғысы міне университетін бітіргеш, әзірік міне білім алғаш, онлар қайтарға план бар ее. Неше еш болған енді? 33 еш. Үйленмеген ғайласы ек еді? Үйленген бір малай бар ие. Қытайда? Малайын қазір шол әтені үстіреміне. Яңата шол тегі татарша еттіріп, Шулаймы? татарша кейіндіріп, туған тіліне жырлап Сіздің келінігіз бұлайын ол татар ма едіңіз? Ол татар. Қытайда шылай қеші? Қытайда, ие. Демек сіздің келінігіз әтиенігіз білен бірге яши болып шыға ма? Жоқ, олар міне вафат болғаш, айырым яши башладылар енді. Біз ана жібердік деп әйтерге бола. Шөнкі енді ғұмыр бойы еш қыз тұтып болмасына. Баланы қалдырып Баланы бізге қалдырдылар әйе. Ола қайым. Қазір татарша айтып үсті, татар жігітті айтып үстірелер енді. Бізге анлары рәсімлерінде жіберербіз. Гүл татарша кейіндіріп, баянлар тұтып, жырлатып, міне туған тіліне міне 6-5 yaşından başlап туған тіліне жырлайдыр ол. Ол Субханалла өсіп келе ол малай әлі. Мұнда анысын алып қайтарға мұнда Қазанға ниет. Ниет. Өзіңіз тәрбиелісіз мейінді ана? Міне әгер міне шыл хүкіметінің нәрселері бойынша өзімізге алып, өзіміз тәрбиелерге план міне Алла берсе, Алла берсе әгер болды шықсағына. Иншалла. Әнесі риза мұсың? Әнесі білән? Әнесі міне сөйлештік, риза. Риза. Ол қазір өзінің яңа тұрмышын башларға тиіш. Өзінің ғайлесі бұларға тиіш. Бала біле аралашалар мысыңдар? Бұлар аралашылар бар, алып қайталар каникулда, жерті, ял еті, янар кері қойтара әтені янна. Ола екен, алашылды. Шындай қалар міне. Эфирда язмыш тапшыруы. Бүгін бізде бик тә үзенчәлекле, қызықлы қонақ Нағиулла Хәсән, Қазанда ул мөгаллим булып эшли, Қытай телен укыта. Чөнки аның туган җире, үскән җире Қытай, ләкин ул үзенең туган җире дип Татарстанны саный һәм гаиләсе турында сөйли, һәм гаиләдә булган әле фаҗиганы сөйләп алды. Нишесен бит фанилыкның үз кануннары берни дә эшләп булмый, тормыш дәвам итә. Менә сез Казанга килдегез, сез әйтегез, гаиләм бар дидегез. Татар кызына әйләндегезме? Аллаһ шөкер, субханалла. Татар қызы. Çünkü мен үйден шыққанда ұлым Татарстанға жібердім. Сен татар қызынан башқа қызыға үйленесің екен, біз сен білән мөнәсәбәтне үзәміз деп бик җитди итеп әйтеп калдырган ие. Çünkü менә Казанга кайткачта ничектер башта калды. Маша, Дашалар килсә дә карамый да туп-туры китәбез. Шулай башка тәрбия менә сиңгән, башка сиңгән ул. Менә шулай итеп Казанга кайттык та. Ничек таныштык? Ол вакытта бик сәйри интернет аша таныштык 2009 елы. Бик сирәгәя. Мотор итеп менә карыйбыз интернетта, менә тик танышлар интернеты бар әле. Сайтлар, таныш сайтлары. Менә анда карыйм, бөтен сурша мен язым, бөтен анда соройлары бөтен әйбер татарча итеп язам. Аннар зур итеп язып куйдым. Кызлар сез кая дип. Хатын Айгөл исемле Лайштан. Язган менә без монда дип. Шуннан таныш китте дә. Шулай итеп гаилә төзеп тә җибәрдек. Әлбәттә, бүгенге көндә интернет аша танышу ул бик популяр. Танышуның бер төре. Таныштыгыз, без монда дип язды. Ничек очраштыгыз соң? Туттык, әйтәм, әйдә очрашыйк дидем. Ул әйтте, әйдәгез очрашабыз алайса, мен дусларымны алып киләм ди. Мен әйтәм, юк, синең дусларың кирәкми, мен синең белән танышасы килә ди. Үзең генә килдең.
Ул шул вакыттан бүтән танышларына, дусларына минем рәсемне җибәргән, телефон номерларын калдырган дусларына бер нәрсә була калса дип. Шулай итеп беренче тапкыр теге бамның астында сәгате бар иде. Шунда очраштык та, шул бер күрүдән гашык булдым шикелле анда. Ошаттыгыз. Ошаттык. Мен әйтәм, әйдә җырып карыйбыз. Булса булар, булмаса үпкәләмәссең дидем мин. Ул шаккатты. Ул менә без танышкандан бирле менә бер ай буе мин әйтмәдем мин кая икәнемне. Кытайдан икән әйтмәдегез. Әйтмәдем мин әйтәм. Син уйлап карамын кая. Башкортстан дип карады, Үзбәкстан дип карады. Кая дигән әйтмәд. Кытай башына килмәде. Мен әйтәм, без сезнең белән күрше яшәгәнбез булай да. Юк, башына бермәде, аннары әйттем, менә бер айдан соң гына мен әйтәм. Мен Кытайдан шаккаткан әй ул. Аннары күрсәтте, менә әтиәнене күрсәтте, менә бул, менә без Кытайдан. Ул ышанмады ул. Мен Кытайдан икән. Кытайда ничек син татар телен саклап каласың? Ничек татарча сөйләшсең? Ышанмады менә. Бик озак вакыт күрсәттем, аңлаттым мин Кытайдан икәнемне. Шаккаткан әй ул, аннары авылга, тагын бер кызык хәл булды менә. Әнисен белән ошашырга барасык. Менә безнең якта әгәр менә әнисе белән ошашу ул вакытта, менә син менә өйләнергә тиешсе, өйләнү ниятең белән әтиәнин барып күрергә тиеш. Ул вакытта әле хәзер түгел идем, 23 яшь, 24 яшь кенә идем миңа. Машина белән бардык, бүләкләр алдык. Авыл төбенә килдек тә, аңламадым ничек. Котым чыкты, хаттан машинадан төште, машинага әйдәдем, кире Казанга кайтып киттем. Шалтырата җылы мен әйтәм, мин әле хәзер түгел әтәнин күршергә, чөнки менә әтәнин күрдең дигән сүз. Син өйләнәсең дигән сүз. Мен әйтәм, өйләнергә әле хәзер түгел идем дип. Мин түгел. Менә һаман да көләдер хатын минем, мин әни бик катты куркытты ахырсы сине дип. Вот, аннары менә бер атнадан соң сөй аңлашылды, бүтәнесен булды. Әйтте, аңлатты, барып әтәни күршергә кирәк дип. И аңлатудан төрә җыендык та Казандан авылга кайтты, әниләр янына, әни белән күршәргә. Ошаттымы соң сезне? Ошатты бугай анда. Белмәйм, тәртипле малай. Кызымны алып кына китмә Кытайга. Булай мен бик риза диделәр. Шуннан соң бер ел җөрдек, бик ярты ел йөрдек. Аннары август айында никах булды, декабрьдә язылыштык. Әтиәннәрегез кайта алдымы соң туйга? Юк, кайта алмады. Менә без 2нче елы язылышкач, 2нче елы, 11нче елы кайттык Кытайга той уздырырга. 700 кешелек той уздырдык анда. Субханалла, 700 кешелек той. Ну, ул бит Кытайда. Кытайда 700 кеше, ул монда 70 кеше шикелле генә айт. Астагфирулла, тәүбә. Әйтмәсәм дә булмады. Менә кайнаналар шаккат, менә концерт карап кайттык шикелле итеп. Чөнки менә безнең Кытайда бит халык күп. Анда 700 кеше, 500-600 кеше ул һәрбер тойда менә шулайрак кешеләр бар. Кайнана шаккаттан да менә теге гореф-кадерләрне саклап калганга, телне саклап калганга, бөтен татарлар килде. Кадагыйлар танышты инде. Әйе. Менә әни варгаш бөтен татарлар бит. Ул Татарстаннан кунаклар килгәндә бөтен татарлар чакырып чыга. Берсе өйләгә ашка чакыралар, берсе кичкә чакыралар. Без бер тапкырда өйдә утырып ашаганыбыз юк бугай анда. 2 атна тордык. Бер тапкырда өйдә ашаганыбыз булмады бугай анда. Без киткәч тә туй һаман дәвам иттеләр анда. Туганнар киләләр, элекке күршеләр киләләр анда. Өйдә берничә вакыт булалар, ресторанда 1-2 көн булып алалар. Аннары кыз якта берничә көн туй булалар, бөтенсен чакыралар. Бездә туй менә гомумән 1-2 атна бара микән анда, 2-3 атна бара. Монда менә килдең, язлыштың, өйләштең, кич белән утырдың, ялитың, җырладың, беттең, киттең. Икенче көндә туй бетте, Анда менә 1-2 атна бара ул. Кайнана шаккаткан менә. Менә шуны гореф-кадәр шунда сакланып калган икән. Сез менә кем дип эндәшәсез? Кайнана дип әйтәсез? Әни дип эндәшәсез? Әни дип эндәшәм, Алай икән. Бик кызыклы. Менә минем ишеткәнем дә күргәндә бар, ул менә шулай Азия илләрендә дә туйларында шулай зурлап уза. Көнне капка ачык, теләсә кем кереп, ашап эчеп чыгала. Чакыру буенча гына түгел дип әйтәләр. Аны чакырмыйсың, алар үзләре киләләр. Әгәр үзләре килмәсә, син хөрмәт итмәгән буласың. Менә кемдер элек менә хәтта безнең теге күршеләр килгән. Ул менә бер 10 ничә ел, 20 ел элек бер мезгил каядыр без турып калганбыз, күршеләр булган. Алар кемнәндер ишетеп, шундан килгәннәр. Менә шуның кадәр ерак күршеләр дә киләләр менә туй кутлап. Алар чакырту кирәкми анда. Алар үзләре киләләр. Әгәр үзләре килмәсә, ул хөрмәтсезлек буламы ничектер? Бик күп халык җыела анда. Бу финанс ягыннан да бик авырга төшәдер бит 700 кешегә туй әзерләү. Белмим, шул булай бер сораганымда юк.
Аны әтиен юздыра инде шулай. Алар үстерәләр. Алар бит ничектер мен Зур казаннар асалардыр инде. Анда Казанда берничә теге эшләгән кешеләрдә теге туганнар, якын кешеләр анда эшләгән кешеләргә акча түләмиләр анда. Кемне күршегә килә икән, мин плов пешерә беләм, мин тегесен пешерә беләм. Бер-берсенә теге булышып йөриләр анда. Шул теге аласы теге итләр, кирәкле әйберләрне сатып аласың. Булай теге кешеләр бөтенсе күршеләр килеп булышалар. Өстәлгә барырга булышалар инде. Бөтенсе килеп менә күршеләр, якын туганнар килеп булышалар анда. Менә шулай да менталитет дигән әйбер бар бит инде ул. Сез ничек 17-18 яшыгызга хәтлек тәрбияләнгәнсез шушы бер мөхиттә. Ул бар менталитет дигән әйбер бар, җәмгыять бар. Чөнки бала ул инде мәктәп яшеннән җәмгыятькә керә. Ул гаиләдән яртылаш булса, аны күп өлеше җәмгыятьтә үтә. Һәм менә ике мөхиттә тәрбияләнгән кеше, Айгөл Тезбәй хатыныгыз. Ул татар мөхитендә, шушы җәмгыятьтә тәрбияләнгән, сез инде икенче гомумән чит илдә. Кыен булмадымы менә башта ниндер аңлашылмаучылыклар, бездә алай әйтмиләр, бездә булай әйтәләр дигән әйберләр. Анда аңлашылмаучы хәлләр булды. Булай авыр хәлләр булганы юк. Мин аңлатам, менә бездә менә булайрак уздыра. Ул әйтә, без булайрак уздырабыз дип. Менә әти белән әтиләр кайткан Казанга беренче тапкыр Кудагыйга барабыз дип. Ал бит әти менә татар гореф-гадәтләрен бик укыган, бик өйрәнгән кеше. Ул әйтә, хәзер менә Кудагый килгәч, алар ишек алдында нәрсәдер җәйеп, нәрсәдер иттереп, нидә гореф-гадәтләр булганча каршыларга тиеш була. Дип уйлый. Дип уйлады. Мин аңладым, юк әти, без анда андый түгел, китаптагыча түгел. Монда башкачарак. Әзерләп куйды инде. Шулай итеп, менә әти килгәч тә, ул китапта гына бара әйбер икән менә. Әтидән аңладым, менә гореф-гадәтләр катында бик сакланып калмаганын. Менә бу шул хәтлек иллюзия дип әйтик бит инде ул. Бер карында иллюзияларда яшәп, менә әтиегез дә шушы хәл белән очрашкач, ниндидер борчылу булдымы менә күңел төшенкелеге димме? Күңелсезлек булды менә әтидә. Ник менә без карыйбыз, менә телевизорда, менә кассеталар алып кайтадыр идек, лекәте кассета изор. Анда бөтенләй башкача, менә монда гореф-гадәтләр сакланып калмаганын әти аңлады менә. Бары ул тырышты, эшләртергә кемгәдер килсә дә, юк, менә безнең кунак әтиләр менә шундай кызык булды. Авылга күченеп кайтыймы 2016 елы. Ул менә татар гореф-гадәтләре менә тарата башлады авылда. Кунакка чакыралар, татарча эшлиләр, татарча әйтәләр. Менә мин авылда 2010 елдан башлап авылга йөри башладым, хатының авылына. Әтиләр 2016 елы килә башладылар. Менә бер елдан соң әтиләр кайткач, бөтенесе син Гыйззәтулланың малаемы дип дәшәләр. Мине белмиләр, минем әтиемне бик әйбәт беләләр. Димәк, иң беренче булып Кытайга кем киткән сезнең? Менә Татарстан. Безнең бабай кичкәнә чакта, бабайның әти-әниләре киткән кичкәнә чакта бабайларны җитәкләп, шул теге сәүдә белән шөгыльләнеп киткән. Сәүдә белән шөгыльләнеп. Димәк, Фәйзрахман бабай дидегез. Фәйзрахман бабайның әти-әниләре. Димәк, сезнең Фәйзрахман бабагыз ул кичкенә булган булып чыга инде. Бик кичкенә булган. Ул Кытайда. Һәм ул татар кызына иленә инде шулай гына. Бу әбигез белән инде. Гәүһәр. Фәйзрахман бабай ул безнең минем әтинең, әнинең әти-әниләре. Ул теге мәчеттә мулла булучы иде. Менә 14-15 яшьтә гел кайтадыр бабай янына. Кайткан сан акча төртәдер, акча бирәдер. Менә шундый мотор кичкенә генә сакалы бар иде менә монда гына. Шундый мотор бабай ул. Ул да шулай татар җанлы. Татар менә җырлап утырадыр, баянда уйныйдыр, ул итальянда бик яратып уйныйдыр. Пишмакта утыра, теге кигездә, әйме? Утыра да баян белән уйныйдыр, уйнап утырадыр, теге итальян гармонда. Гаҗәеп бит бу, менә гаҗәеп. Фәйзрахман бабагыз сезнең Кытайга күчкәндә бик кичкенә яшьтә булган. Һәм ул Кытай булып китәргә аның бөтен мөмкинлекләре булган. Әлбәттә, теге каны белән түгел, тәрбиясе, теле, традиция, гореф-гадәтләр. Ягъни ул Кытай кешесе булып китәргә аның бөтен мөмкинлекләре булган, ләкин бит ул саклап калган менә. Менә бабайда менә Мемәти шикелле бик татар канлы кеше. Ну, 5-6 яшьлек бала, әйдә 5 яшьтә булсын Кытайга күчкәндә. Никадәр татар җанлы булса, ул аңлап бетермәй ул яшьтә. Аның әти-әнисе саклаган. Шул әти-әнидән тора, чөнки алар теге диннәр менә мәктәпләр менә сез ишеткәнсез микән, юкмы икән, менә безнең Кулҗа шәһәрендә татар мәктәбе бар иде. Хәзер ул уйгыр мәктәбе булды. Менә татарлар төзегән, менә шул безнең бабайның әти-әниләре килеп төзгән. Нәрәне. Алар менә шул күбрәк теге
сәүдә генә түгел, менә теге динне таратучы кешеләр булган, нәрсәләр булган, менә теге хатын-кызлар мәктәбе булган, анда хатын-кызларга вот дин яктан бит ярамый бит. Ну, менә безнең бабайлар якларында хатын-кызлар мәктәпләрен ачып җибәргәннәр. Хатын-кыз менә балаларның беренче тәрбия бирүче кешесе, хатыннар ир-атларга караганда күбрәк белемле булырга тиеш дип, менә татар мәктәбен ачып җибәргән кешеләр. Ул бабайның әти-әнисенең тәрбиясеннәндер дип уйлыйм мин. Шулай инде. Чөнки 6 яшьлек, 5 яшьлек булсын бала, ул мин татар, мин телемне саклыйм әле дип, Кытайда яши алмый, аңа кемдә булса, ул әйберне сеңдерергә тиеш, тәрбияләргә тиеш. Менә безнең әти бабайларның авылы ул Аксу авылы дип аталадыр. Бер авылда 2 генә татар гаиләсе бар иде. Әтинең һәм әнинең. И алар менә шул бер кемдән нәрсә итмәделәр, өйләнештеләр дә куйдылар. Шулай барлыкка килделәр. Менә сез телгә алдыгыз, Фәзрахман бабайны да матур итеп гармунда уйныйдыр дип, әтигезне дә әйтәсез. Үзегез уйный беләсезме? Әйе, менә баянда, менә тальянда уйный башладым хәзер. Теге пианинода уйныйбыз әзмәздә, гитаралык мәктәптә группалар төзгән идек. Менә Казанга кайткач та уйный башладык, менә уен коралларында да. Ул менә кемдер өчен түгел, менә үзем өчен. Кайбыракта моң суланамыйм. Шул гитарда уйнап җибәрәм, пианинода җибәрәм. Ничектер менә яшь олыгайган саен икән, миңа уже 40 яшь тула хәзер име. Күбрәк менә милли менә уен кораллары якынрак ничектер. Хәзер менә тальянга бирелә менә. Гитарларга тузан басылып ятты, бик сирәк уйный башладым, хәтта тальян гына уйлый башладым. Ничектер. Хатын көләмендән син картая башлагансың ахырсы дип. Yok bilesizmi, менә татарча җыр булганда, менә хәзерге татар җырларын беләсезме? Күбрәк Европа стилендә күбрәк, яисә гарәп стилендә бигрәк күп җырлар менә. Чын татар җырлары булса, күбрәк беләсезме? Менә мин баян җырларын, менә халык җырларын күбрәк кабызам менә балалар. Кайбыракта кайшалап, кайшта кабызып куям менә. Катты акыртып торып, башына ничектер кирсен сеңсен дип. Шулай. Бар инде ул яшьләр арасында да аны җырлар. Мәсәлән, шул Филис Кахировны ал, мәсәлән, шул күбрәк теге милли юнәлештә җырлар күбрәк менә күңелгә кереп утыралар менә җырлар. Кайбер җырларны тыңлыйсың да, җырлыйсың да, җылап та китәсең бергә рәхәтләнеп. Менә хәзерге бик күп җырлар менә мәгънәсез җырлар бик күп дип әйтәсе килә менә. Бар андый тенденция бар. Шуңа күрә менә күбрәк менә татар, теге халык җырлары, теге мәгънәле җырлар кабызып менә балаларга шундый җырлар тыңлатырып үстерәсе килә. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Безнең кунагыбыз Нагыйла Хәсән, Кытайда туып үскән, бүгенге көндә Татарстанда яши, мөгаллим булып эшли. Һәм менә мөгаллимлек турында сүз башлаганбыз икән. Сез укытучы. Нинди Кытай телен укытасыз, шулаймы? Кытай теленә өйрәтәсез. Кайда, ничек башлап җибәрдегез бу хезмәтне? Бик кызык хәл булды менә укытучы булып. Мин гомумән Кытай теле укытучысы булам дип башка кирип тә чыкмаган идем. Беренчедән мин 2018 елы аңа кадәр мин гел командировкаларга йөрим. Чит илдә, чит җирләрдә бик озак йөрдем. Литвада командировкада йөреп кайттым 8 ай буе. Кайттым, Аллаһта акчалар әйбәт түләнәдер, бик әйбәттер. Гаиләгә кайттым 7 айдан соң. Кулымны ачтым, балаларны кочаклыйм дип. Кайттым, балалар айланып китте дә, сумкамны актаралай башладылар, уенчык ашарга әйберләр эзләр. Шуннан соң аңладым мин акчадан да мөһимрәк әйбер ул гаилә икәнен. Шуннан соң гына эштән киттем дә, Казанда шул туристлар белән эшли башладым. Теге кытайлар күп килә башладылар, анда бик күп кеше сорыйдыр, сен Казанда торасың, булышасыңмы? Монда туристлар киләдер, тәрҗемә эшләр кирәк дип. Шуның белән туристлар белән эшли башладык. 1-2 ел эшләдем дә, менә авыру башланды. Авыру башлангач 1 ел буе өйдә яттык. Уже эшем бушбытты, нишләргә белмәй аптырый башладым. Ул вакытта без яңадан Вознесенияга күченгән идек. Вознесенияга күченгәч, балалар мәктәпкә кертергә кирәк.
директор белән сөйләштек. Ну беренче малай, төпчәк малай, ул беренче класска керергә тиеш. Икенчесе өченче класска керергә тиеш. Беренче класска без алабыз. Өченче класска бездә урын юк, бик гафу итәрсез диде. Аннары мен карыйм, теге бөтен җирдә кытайча язылган әйберләрне күрдем. Мен әйтәм, сезгә кытай теле укытучысы кирәкме соң? Сез кытайча беләсезме? Мен әйтәм, мен беләм кытайча, мен Кытайда туып О, безгә бик кирәк иде дип әйттеләр. Мен әйтәм, bu балаларны укыту түренә нишәтәмез? Әгәр сез монда калсагыз, балаларны укуда була, сез үзегез әгәр монда эшкә ниятегез булса, bütün әйберне хәл итәрбез. Мен шатландым да, шатламый уйладым. Балаларны кертәм дә, 1-2 ай монда җөрәм дә, аннары таярмын дип уйладым. Директор тыңлап утырадыр сезне. Мен аңа да сөйләгәнем бар бу әйберне. Гел сөйләм ул әйберне. Аннары кердем дә, менә о кашык булганны аңладым менә мәктәпкә. Ул минеке икән. Балаларны яратам мен. Балалар яраталар, мине бик яраталар. Гел теге тактага язып куядыр. Сез иң яхшы укытучылар, без сезне яратабыз дип, дәрес вакытында конфетлар калдырып китәдер. Кагазга язып калдырадыр. Без сезне яратабыз, безнең менә шундый класс. Сез китмәгез безне дип, шулай бик кыттырып, күп язалар. Менә бу минеке икән аңладым. Сезнең бит менә нишәнче буын әби баларыгызда мәгърифәтчелек белән шөгыльләнгәннәр бит. Ул сезнең каныгызда инде димәк. Бәлки шулайдыр. Менә алар безнең теге ачык дәресләре булды. Теге көннәр министерстводан килеп дәресләр таңлайдыр. Мен теге директор әйтә, мен элек укытучы булып эшләгәнем юк. Мен белмим була микән, юк микән. Ул теге ачык дәрестән соң директор әйтә, син беренче тапкыр укытучы кешегә, беренче тапкыр дәрес биргән кешегә ошамагансың син ди. Шуңа әтигә әйтәм, әти бәлки сезнең кандан сеңгәндер бу әйберләр дип. Әти укытучы гомер буена. Гомер буе укытучы булып, Кытай теле укытучы булды. Әти дә шакката, әти дә горурланыр. Чөнки менә Кытайда Кытай теле укытучы ул укытучы, икенче табиб, өченче теге полицейский хезмәткәр. Алар иң хөрмәтле хезмәт эшләре дип саналалар. Әти минем эшләгәнемне укытучы булдым дип эшләгәч, бөтен туганнарга мактана башлый бит. Минем малаем Татарстанда Кытай теле укытучы булып эшли дип шундый горурланып сөйли әти. Шулай инде әтиянигә горурлык әлбәттә. Ул бигрәк тә синең эшеңне дәвам итсәләр, бигрәк тә инде ул гомер буена шушы уй белән тәрбияләнгән бит инде укытучы ул хөрмәтле хезмәт дип. Менә мин өстәлгә күзем төшә, инде тапшыру башыннан ук тапшыру буена карыйм, аңламыйм. Инде язулар монда бөтенсе дә иероглифлар белән язылган. Мондай хатлар бик күп менә. Бу хатлар әйме? Әти минем язган менә бунысы. Бул энекәшнең язган хаты, энекәшнең язган хаты мәрхүм энекәшегез. Бул әтинең язган хатлары. Ул менә без Казанга яңадан килгәндә барбер авырлыклар булган. Әти менә язадыр, син тырышырга тиеш, ияләшергә тиеш, чөнки син менә туган якларыңда, син аңларга тиеш, син хәзер туган ягыңда. Сиңа бер нидә авырлык буларга тиеш дип менә мин сиңа теге җырлар, кассеталарын җибәрәм, мин сиңа татар җырларын күбрәк тыңла дип менә монда язылганнар. Аннар әти үзе шигырьләр язадыр. Менә монда шигырьләр, алар хәзер менә әти аңлады менә урысча хәрефләр белән язасы икән менә Татарстанда, әйме? Шуңа күрә әти тырыша менә урыс хәрефләр белән шигырь яза башлады. Анда бик күп ялгышлар, бик күп әлбәттә. Әти менә теге татарча шигырьләрне менә гомереңнең зур юлына чыктың. Хәзер Ильяс булсын юлдашың, алда киртәләрне араларга үз акылың җитсен, үз башың. Субханаллах, ничек? Әти шулай дип шигырьләр язып. Аманат. Җибәрәдер безгә. Әтинең менә Татарстан, Казан төрне бик күп шигырьләр бар. Әтинең менә язган китаплар. Татар халкым, эй газизем, сиңа сыена күңелем. Танылдың бит син дөньяга, тау башыннан күренеп. Татар халкым, эй газизем, сиңа әйтер сүзем бар. Телне, динне саклыйбыз да, бердәм булып яшибез. Субханалла, менә Газизатулла Хәсәнов дип язган. Гөлҗа ул шәһәрме? Гөлҗа шәһәр. Менә бунысы әтине теге 2005 елгы Казанның 1000 еллыгына килгәндә шул язган шигырьләре. Менә мин әти күбрәк менә гариф хәрефләр белән яза, сулдан уңга таба. Хәзер монда күченгәч, менә бөтен теге урыслар татар хәрефләре, яңа хәрефләрен аңлагач, ул әйтә, буның белән бик күп менә татар теленең теге тавыш бирүләр аханы туры килми монда. Ул хәзер менә
күргән теге язучыларга, теге башлыкларга кергән сан шулай бер әйтә. Күченәргә кирәк элекке теге татар хәрефләренә, аның белән менә татар теле әйбәтрәк сакланып кала, дөрес итеп сакланып кала дип. Сезнең белән сөйләшәм бит, миндә күңелемдә, үземдә ниндидер бер кыенсыну дип әйтимме, оялу менә хисе бар. Ни өчен дигәндә? Чөнки мин үзем әле менә 20 елдан ашу Яңа Гасыр телерадио компаниясендә эшлим, шу татар җирендә яшим, татар мәдәниятенә үз өлешемне кертергә тырышам, үз үсешенә. Ләкин менә сездәге булган шушы мәхәббәт, тугрылык телгә, милләткә караганда сездә ул күбрәк. Сездә ул күбрәк. Һәм менә мин уйлыйм, әгәр дә менә шушы Нәгыйуллада булган, аларның гаиләсендә булган әйбер әйтик, бер 10-20% гаиләдә булса да, менә шушындый талпыну, ашкыну, телгә карата мәхәббәт, миңа калса, телне саклау дигән проблема булмас та иде. Булмас та иде. Ул үзеннән үзе ничектер андый проблема гомумән тумас иде. Нигә аны сакларга? Ул безнең булай да яши дип әйтерик. Чөнки бүгенге көндә без чаң сугабыз икән. Телне сакларга кирәк дип әйтә. Димәк, бу проблема кабыргасы белән тора. Шулай бит. Һәм гадәттә дәүләтне гаепләү, яисә булмаса ил башын гаепләүдә эш юк. Менә туры мисал каршыгызда утыра. Анда дәүләт тә, ил башы да татар телен саклау өчен эш алып бармый. Кытайда шулай бит. Гаилә башлыгы бу әйберне әйтергә кирәк, 3нче буын Кытайга күчкән, 3нче буын шушы телне саклап яши. Һәм 4нче буында, иншалла, инде Казанга килеп кенә бузылмасагыз. Бәлкем телне сакларга малайларыгызны кире Кытайга алып кайтырга туры килер дигән уйлар да килә башыма. Чыннан да шулай. Һәм менә сез нәрсәдә күрәсез менә бу шишелешне? Менә бу минем фикерем. Ә сез нәрсәдә күрәсез бу проблеманың шишелешен? Шулай мен сезнең белән килешәм, ул теге гаилә тәрбиясе дип уйлыйм. Менә Кытайда бер сүз бар иде. Татар теленә тәрҗемә итеп карыйм. Әйбер әзрәк булган сайын ул затлырак була дип. Бәлки шулай бер туры киләдер. Чөнки менә татарлар Кытайда әзрәк торалар. Шуңа күрә аның кадерен белеп яшиләр. Ә монда бик күп булгач, аны аңламыйлар. Бөтенсе бушка нәрсә кыйммәте юк. Менә кыйммәт мәгънәдә теге бәхәсе дип әйтү, кыйммәте була. Ценность дип әйтегез без аны бит турышып әйткәндә. Кытайда гына түгел, менә чит илдә менә теге Алматыда менә күп мөдир вакыт тордым әйме. Чит илдә менә татар телен, татар гырыф-гадәтләрен саклап калу Казанга караганда көчлерәк ничектер. Менә тел булсын, гырыф-гадәтләре булсын, чит илгә караганда менә чит илдә Казанга караганда, Татарстан караганда әйбәтрәк сакланып калган дигән уй фикер бар миндә. Димәк, барбыр да гаиләдән. Ул гаиләдән торадыр, әти-әнидән торадыр ул. Телне саклау гаиләдән килә дип әйтегез бит. Ул менә минем үземдә дә шундый әйбер бар. Ул булырга тиеш, менә һәр кешенең булырга тиеш бер төп нигезе, менә нигез. Каян ул менә шу җыллыкны ала, милли тәрбияле ала, гырыф-гадәтләргә өйрәнә. Менә сез әйтегез, Вознесениедә яшибез, димәк, үз йортыгыз белән яшисез, әйме? Димәк, менә бу үз йортыңа күчү, ул ниндидер булса, менә шушындый нигезне булдырырга теләүме ул? Яисә инде ул ниндидер комфорт белән бәйлеме? Ничектер, менә мин бала чакта мәктәпкә кергәнче, шул йортта яшидерек, авылда яшидерек. Менә йорт миңа ничектер якынрак. Менә ничектер квартирада торгач, ничектер төбе юк шикелле. Тамырсыз шикелле, аста бит кешеләр юк. Анда кешеләрнеке үзенең бер әйберең юк, алар ишелсә ишелеп кенә китә шикелле. Шуңа күрә мин һәр вакыт хыялландым, үземнең бер тамыр буларга тиеш, үземнең йорт буларга тиеш дип. Менә шушы нияттән без йорт эзләдек тә, бер бик ошада агач йортны, табигый, керәсең өйгә, менә шундай рәхәт агач, табигый исләре. Шуңа күрә менә агач йорт без нигез саларга, үзебезнең яңа нигезен, менә Хәсән гаиләсенең яңа нигезен шул йорттан башлап җибәрергә ниятләп, шул йорт алып җибәрдек. Ул комфорттан да түгел, менә нигез куяс килә үзебезгә. Ә менә нинди бәйрәмнәргә сез игътибар бирәсез? Нинди гырыф-гадәтләрне менә гаиләдә традиция буларак сезнең менә бармы үз традициялар? Бездә күбрәк менә шул гыйд, Курбан гыйд, Ураза гыйдләр уздырабыз без. Менә ел сайын без Фәрит абый бар,
Менә ул беренче булып 50-нче елда беренче булып Кытайдан Казанга күченеп килгән кешеләр. Без аларның өенә барып сәлам биреп чыгабыз ел саен. Менә Ураза гайт булсын, Курбан гайт булсын, үзебездә өстәл ясап куябыз, үзебезчә шикелле. Шунки менә монда Курбан гайтләрдә өстәл ясыйсың икән, барлык кунак килмиләр. Мен әйтәм, Айгөл, барбер күңелем тыныч булсын, шуңа гайт булса әзрәк өстәл хәзер әле, майга бер нәрсә кыздырып, берәр дугамызны әйтеп алайык әле дип. Гайтта безнең өстәл тора. Кунак килмәсә өстәл тора. Менә безнең Кытайда алай түгел. Гайтны бер 3 көнлек хәзерләнә башлыйдыр. Бүтән туганнар килеп, бүтән апа-әнәләр белән бер өйне хәзерләйдер. Ясыйдыр өстәлне, аннар бүтән өйре белән барып, икенче гаиләгә барадыр. Өйре белән өченче барып, бер 2-3 көнлек хәзерләнә башлыйдыр. Аннар гайт кереп, бүтән ишекләр ачык. Беренче көне, икенче көне хатынлар чыкмыйлар, алар өйдә утыралар. Кунакка каршы алып утыралар. Өченче көне ул хатын кызларын көннәре була. Өченче көндән башлап, хатын кызлар кунакларга йөри башлыйлар. Менә сез әйттегез, заманда 37 кеше килде Кытайдан дисез, татар. Алар кайда соң хәзер? Алар кемдә кайтып киттеме, кемдә калганнар? Менә бер 4-5 гаилә калды менә Казанда хәзер. Калганнарын бүтәнсе уже кайтып киттеләр инде. Кытайга кайтып киттеләр. Кайтасылар килдеме аларның? Ну, кемнеңдер ияләшмәде, чынлап та ул бүтән кеше бит бер тигез түгел. Кемдер ияләшә, кемгәдер ошый, кемгәдер ошамый, кемгәдер гомумән ияләшә, кемдер менә бер ел укып та түзә алмыйча монда ашау ризыкларга кайтып китүчеләр дә булды. Кемдер университетлар бетергәч, менә Кытайга барып, менә шул татар тәрбияләрен дәвам иттереп кайтып китүчеләр дә булдылар анда. 4-5 гаилә калдыгыз инде. 1-5 гаилә бар микән монда. Аралашасызмы? Без аралашабыз, менә бәйрәм саен без өстәл табан хәзерләп чакырабыз, кунакка бер-беребезгә җырыйбыз. Аллаһка шөкер. Инде киләчәктә дә менә шулай аралашып, дуслык, туганлык җипләрен саклап, милли гореф-гадәтләрне саклап яшәргә булсын. Ә менә тамашачыларга нәрсә әйтер идегез? Теләгегез, бәлки ниндидер бер фикерегез әйтәсе килгән бардыр. Белмим, ул таләп дип әйтеп булмас, бер теләк бар, әгәр булса, менә татарлар үзебезнең телне, гореф-гадәтне саклап калсак, бик әйбәт булар иде. Шулай. Ә сезне Кытайда карыйлармы? Яңа гасыр көн. Юк шул. Кытайларның үзләренең генә сайтлар бар, үзләренең генә бар чит ил әйберләрен карап булмый. Шуңа тагын бер тапкыр әйтеп узасыз килә, ул коммунизм анда. Булай итеп карап булмый анда. Шуңа күрә менә бик кызыклы әйберләр без яздырабыз, аннар флешкага салабыз да, кешеләр аша җибәрәбез генә. Инде бу тапшырылымда язмасын сезнең җибәрү мөмкинлеге булыр әле. Инде сезнең сәламнәрегез барып җитсен, сезнең теләкләрегез барып җитсен, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Миңа калса бик үзенчәлекле һәм уйландыра торган тапшыру булды. Уйланырга җирлек бар. Чөнки әле ул тормыш, ул нәрсә ашау, нәрсә кию белән генә бәйле түгел, һәм күңел халәте, әлбәттә, безнең балаларыбыз гасырлар дәвамында сакланып килгән безнең милли асылыбыз киләсе буыннара барып җитәрме? Бу чыннан да уйландыра торган әйбер. Инде күңелен нотада тәмамлыйсы килә тапшыруны. Исән сау булыгыз, сәламәт булыгыз. Сезгә зур рәхмәт вакыт табып килгәнегез өчен, уңышлар сезгә. Исәнлектә очрашулар насыйп булсын. Тагын бер атнадан күрешербез.